Татарстан Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда таяуны нуктасы тапшыру. Исәнмесез? Унышынчы халыкара Казан мөселман киносы фестивале тамам, шаукымы әле дә дәвам итә. 27 илдән 60 фильм ярышкан фестивальдә 22 фильмга жюриның төрле бүләкләре тапшырылды. Һәм бүген безнең студиябызда әлеге фестивальне оештыручылар, катнашучылар, җиңүчеләр һәм беренче сорауны һәммәгезгә дә бирәсем килә. Нинди хисләр белән 13нчы мөселман киносы фестиваленнән кайтып киттегез? Мин башларга тырышып карыйм. Әлбәттә, бу фестивальдән миңа начар хисләр белән чыгып китү гөнаһ булыр, зур гөнаһ, чөнки бу җырлап чыгып киттең син аны. Җырлый, көлә, шатланып, бәхетле булып чыгып киттем. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән кино сәнгатендә гуманизм өчен безнең фильмга бирделәр зур гына, яхшы гына приз, бик зур рәхмәтле фестивальгә. Һәм бу безнең фильмның иң зур, иң шундый төпле фестивале булды. Без сине котлыйбыз, моның турында әле сөйләшәбез, ә гомумән фестивальдән. Фестиваль бу минем беренче. Син бит башка картиналарны карагансыңдыр. Башка картинкаларны карадым. Әйтергә кирәк, 13нче фестиваль бүтән фестивальләргә караганда төплерәк, зуррак, ничектер күләмлерәк һәм тирәнрәк булды минем өчен. Мин дә Илшат белән ризалашырым. Ни өчен дигәндә, чөнки без аннан аермалы буларак әлеге фестивальдә быел конкурс кысаларында катнаштык тагын ниндер теге җиңүгә ия булмадык. Алай да безнең белән хәзер күбрәк кешеләр кызыксына башлады. Һәм инде шушы менә фестиваль башкалары белән чагыштырганда нәрсәсе белән үзенчәлекле иде. Монда әлбәттә быел махсус, ягъни инде безнең өчен Татарстан җирлегендә иҗат итүче кешеләргә, төркемнәргә, киностудияларга мөмкинлек тудырылды, милли конкурс дигән номинация булдырылды. Һәрбер фестивальдә әлеге конкурс тагын алга рәткә күчә барса һәм безнең арада ниндер үзенә күрә сәламәт конкуренция тудырса, ул бик тә яхшы булыр. Әлбәттә, без әлеге фестивальдән бик тә канәгать. Мәхмүд фильм быел дөресен әйткәндә бик күп кенә элемтәләр булдырды һәм без киләчәккә инде менә планнар хәзер. Без әле моның турында сөйләшербез, аңлашылды. Марселфин. Мин бу фестивальдән бик катнаш, бик төрле хисләр белән кайттым. Бер яктан фестиваль программасы, зурая географиясы, катнашучыларның зурая күбәя. Икенче яктан менә мин караган фильмнар, миңа ошаган фильмнар. Жюри күрмәде, белмим. Призсыз калдылар кайсы бер фильм. Бик әйбәт минемчә фильмнар. Сезнең фикергез белән тәңгәл килмәде, име? Ие. Аңлашылды, Алмаз. Менә хис тойгыларга килгәндә мин киридән 99 елга кайткан сагын булдым. Ник дигәндә, менә әле ул чорларда Казанда Сандугач керде күңелгә дигән конкурс уза иде. Анда мин 99 елда беренче урын алдым һәм исемдә biz инде яши торган урынга кайткач, лифтта менеп барганда, өнем микән, бу төшем микән дигән сүзләр, хисләр барлыкка килде. Менә шул хисләр. Фестивальгә килгәндә инде бу фестивальдә беренче тапкыр катнашам, һәм дә инде мин барсына риза, барсына шат. Башкача мөмкин дә түгел. Һәм ни өчен икән дә без сөйләшербез, Мәшләбина. Мин тәмам булып әйтим әле, баштан Мансур әйтсен. Беләсезме, фестивальгә шул кадәр зур шәхесләр, шундый кызыклы шәхесләр килде, һәм алар безнең белән якынлап, күзгә күз карап аралаштылар. Без алар белән дуслашып беттек. Ул яңа дөнья ачылды безгә. Алар безгә менә тиң кино кешеләре, кино шәхесләре кебек карадылар. Шуңа күрә ул зур бәйрәм булды. Шуңа күрә мин менә фестиваль ябылганнан соң ничектер ямансуланып, фестивальне сагынып, яңа фестивальне көтеп, менә шундый хисләр белән чыгып киттем. Минем өчен ул менә зур аралашу, югары аралашу һәм менә дуслашу, яңа контактлар, алар белән менә яңа эшчәнлек булуы хисләре белән, шундый хисләр белән чыгып киттем. Мәшләбина, сез канәгатьме? Барысы да биредә канәгать. Мин оештыручы буларак бик ардым.
Шуңа күрә бүген дә әле теләр теләмәс кенә килдем бу эфирга. Ни өчен дисәгез, әле ойный алмыйм шул шаукымнан. Һәм 13-нче булганга микән ул безнең өчен бик авыр булды. Менә команда өчен. Шуңа күрә мин әлегә бүгенге көндә, мәсәлән, шул үзәктә булганга күрә мин аның бөтен хаталарын беләм, бөтен кимчелекләрен беләм. Аны әле хәзер азрак бер вакыт узганнан соң гына ниндидер якты хисләр булырга мөмкин дип уйлыйм. Ләкин бер яхшы юнәлеш булды быел. Бу инде милли конкурстан тыш. Быел безнең бик күп чит илләр катнашты һәм менә соңгы көнендә церемониядан соң мин отельгә килгәч, мин анда урап алдылар. Марокко, Бангладеш, Египет, Венгрия, Ираннар. Алар бөтенесе шул кадәр хисләнеп бу фестивальдән китәләр һәм шаккатып әйтәләр, моңа кадәр әле белмәгән идек, мондый фестиваль Россиянең үзәгендә бар икән. Менә шуннан нәтиҗә ясарга була. Димәк, үзебезнең максатка бер никадәр дәрәҗәдә без ирештек. Танылу һәм фестиваль турында төрле илләрдә сөйләү. Менә безнең нинди максат. Монда гына түгел, менә Казанда гына кайнап кино турында сөйләшү түгел, ә киң җәмәгатьчелектә дөнья күләмендә кино ясый торган кешеләргә үзебезнең фикерне һәм үзебезнең кино фестивальне күрсәтү. Менә шул максат иде. Һәм бит әле үзебезнең фестивальне күрсәтү генә түгел, нәкъ менә шушы 13-нче кинофестивальдә күп кенә татар фильмнары күрсәтелде, ниһаять. Һәм тагын берсен әйдәгез әле карабыз, якыннар сөйләшербез. Искә төшерик. Allah Akbar Allah Шуннан да монан соң инде тулысынча карыйсы килә. Шулай бит, Илшат, төшергән вакытта, гомумән фестивальгә килгән вакытта син кайсы номинация турында хыялланган идең? Әлбәттә, президентның үзеннән премия алу, президент премиясын алу, бу бөтен кешегә дә зур шундый сөенеч, зур дәрәҗә. Син нәрсәгә иң элек күз аткан идең? Кайсы номинацияга? Ну, бу безнең фильмның темасы да, аның сюжеты да инде безнең бу фестивальның слоганына туры килә, ул диалогу культур через культуру диалогу, дөрес әйттем. Шуңа бик каты туры килә торган фестиваль һәм күп кеше теге әйтте, бу безнең фильм менә бу фестивальгә шәхсән төшерелгән дип. Дә шундый фикер булды. Дөресен әйткәндә, шулайрак булып чыкты да, чөнки бу фильмның иң зур аның фестивале, иң беренче зур фестивальләрнең берсе, менә хәзер безнең китә Алла бирсә, октябрьдә Италиягә чакырдылар, Болгарияга чакырдылар, Канадада күрсәттеләр. Һәм мин әлбәттә ниндидер көткән идем, башта ниндидер теге бүләк, ниндидер әйтү булыр дип, әмма фестивальгә башлану белән һәм фестиваль кысаларында булган форум кино башлану белән бу бүләк турында уйлаулар, җиңү турында уйлаулар, ул шундый үтеп китә. Чөнки син аңлыйсың, фестиваль ул җиңү өчен уйланылган яки ярыш өчен яратылган әйбер түгел. Шуннан да Миләүшә Левин дөрес әйтә, монда шуның кадәр күп кешеләр очраша, мөнәсәбәтләр туры килә. Мин анда менә Тарантиноның продюсеры белән таныштым, мәсәлән. Ишәттем, бер сорау бар, теге күп сөйләмичә генә. Син бит бу фильмны тулы метрлы була дип әйткән идең. Хәзер инде шул кыска метрлы белән төрле фестивальләргә китәсең. Гомумән буламы соң ул тулы метр? Бәлкем шул президент биргән премияга аны тулландырып, тулы метр итәргәдер? Ну, президентның премиясы туры шул максатка китергә дип торабыз, Алла бирсә, чөнки инде менә без хәзер Андый фикер бар? Сез әле аны андый фикер без инде сөйләштек сценаристлар белән, дөресен әйткәндә, буны кичә шалтыратыштык, инде очрашу безнең була, һәм бу кыска метражлы фильмны без Алла бирсә Марсель әфәнде белән бергәләшеп ясарга телибез зур тулы метр
Хәзер без моны көтәчәкбез инде. Шул кадәр күп сөйләшәбез әлеге фильм турында. Төп идеясы нидән гыйбарәт соң? Әлеге күрмәгән кешеләр бит байтак. Төп идеясы иң кызыгы шулай ук туды аның менә 2014 елда шул мөселман кинофестиваленең ябылышында. Анда сәхнәгә чыкты, мин анда сөйләдем инде бер 100 тапкыр, әмма сәхнәгә чыкты хәзрәт. Ул башта алдагы фестивальләрдә чыгайды. Атакай белән хәзрәт икесе чыгалар инде, священник белән. Монда ул үзе генә чыкты. Һәм ул кигән шундый кара шапан һәм ак күлмәк. Аның Камал театрының арт рәтләреннән аның күлмәге атыгы кара әйбер эченнән шундый католический священникка ошап тора иде арттан. Һәм шул образ минем башыма кереп, дөньяда булган тынычсызлыклар белән бергә кушылып, шундый образ туып, менә дөньяда толерантлык, мәхәббәт һәм Монсыда былтыргы фестиваль нәтиҗәсе булып чыгаймы? Димәк, фестиваль әле тагын шундый фильмнар тудыруга да ниндидер Фәнис, быел берәр идеялар тумадымы? Гомумән өмет югалмадымы соң әле? Сез бит инде былтыр катнашкан идегез, былтыр программада түгел, быел инде программада Без дөресен әйткәндә, әлеге фестивальгә шул кадәр катлаулы эш эшләдек, шул кадәр күп йөргә туры килде берничә ил арасында. ATA Animation белән Хабибуллах Мөхәммәд пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи сәламның тарихына, аның пәйгамбәрлек итү тарихына багышланган, нәсел шәҗәрәсенә багышланган анимацион фильмны тәкъдим иткән. Әлбәттә, инде анда без җиңдек, ни өчен җиңмәдек дигән сорауга мин кыска гына җавап бирәм. Бу сораулар әлбәттә жюригә, фестиваль оештыручыларына беренче тәгән бу сорауны юллап булмый. Безнең бернинди үпкәбез дәген юк. Планнар безнең зурдан. Әтием Захид Мәхмүди шушы Хабибуллах Мөхәммәд сериалының дәвамы булачак дигән сүз куелды. Һәм инде аның тәрҗемәчесе, ягъни без аны хәзерге вакытта инглиз, испан, рус һәм татар телләрендә карый алачакбыз, Алла бирсә. Бу инде күбрәк маркетинговый проект. Без моны социально ориентированный дип әйтәләр инде анда. Чиракта без моны күбрәк мөселман кардәшләребезгә Монсы аңлашылды. Менә буның турында тәфсилләп сөйләшәбез рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр каналында турыдан-туры эфирда таяуны нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без менә Фәнисне туктаттык. Шулай да син әйтеп бетермәдең. Нәрсә җитмәде дип уйлыйсың үзең өчен менә? Нәрсә җитмәде соң җиңүгә? Нәрсә җитеп бетмәде? Мин бу сорауга җавап бирә алмыйм, чөнки әлеге фестивальдә фақат жюри һәм тамашачы гына хәл итә. Син алар белән килешмисең. Безнең яктан караганда biz үз эшебезне югары профессиональ дәрәҗәдә эшләдек. Рәхмәт. Планнарга килгәндә. Планнарга без күчербез әле. Алмаз, менә синең өчен көтелмәгәнрәк булды кебек әлеге җиңү. Һәм ничек уйлыйсың, кайсы ягы белән Нәҗибә алдырды? О, иң яхшы милли фильм номинациясында, шулай бит? Милли документаль фильм номинациясында. Венера, менә шын дөресен әйтим, төгәл җавапны мин бирә алмасмындыр. Кайсы ягы белән, хәзер кайсы ягы белән сөйләп китсәм, мин үзем мактан булып чыгам. Жюрилар сайлаганнар икән. Син аны шушы фестивальгә әзерләдең, я булмаса ул кайчан төшелгән инде гомер? Дөресен юк, ул менә хәзер генә төшерелде, бу җәйдә ул тәмамланды. Бу дөресен әйткәндә Нәҗибә апаның битендә Алла берсә 2нче елга юбилее. Ул шуның өчен дип төшерелгән иде. Һәм дә инде без фильмның кадрларын хәзер генә күрәбез. Һәм дә инде мин аны конкурска да яраклаштырыбрак эшләргә тырыштым. Махсус эшләргә тырышканнар димәк. Күп, әйе. Шушы форматка туры китергә тырыштым инде. Миңа ничек уйлыйсыз, шулай булырга тиешме соң менә фильмнарны махсус әзерләргә тиешләрме, я булмаса теге әзерләмәгән фильмнарны да үзегезгә җәлеп итәсез киләме? Киләсе елларга булмаска тиеш. Әгәр кеше махсус фестиваль өчен фильм төшерә икән, ул бик әйбәт. Мин әйтер идем, монда бер икенче фикер. Менә хәзер кинода булган кешеләр арасында шундый фикер йөри. Кино бар прокат өчен, ягъни зур аудитория күрсәтү, бар фестиваль өчен. Менә Алмаз нәрсә эшләгәндер, теге фестиваль өченме, прокат өченме, ансын әйтә алмыйм, ләкин аның фильмына караганда, мәсәлән, мин уйлыйм, моны телевидениедә рәхәтләнеп күрсәтергә була, димәк, зур аудиторияга. Ләкин фестивальдә безнең беренче тапкыр милли номинация булгач, әлбәттә, мондый фильмга тиң
документаль фильм булмады. Шуңа күрә мин уйлыйм, монда чын күңелдән мин Алмазны котлыйм. Чөнки жюри безнең бик дәрәҗәле һәм без аларның эшләренә берничек тә кысылмыйбыз. Гомумән алганда алар безнең белән аралашмыйлар да. Менә бу милли номинация булдырылу чыннан да бик яхшы фал, бу күпләр өчен шундый өстәмә бер мөмкинлек кебек. Без моның өчен Бер ел эшләдек моның өстендә. бу чыннан да бу безнең өчен Татарстан кинематографиясе өчен ниндидер этәргеч көч кебек, бер яктан караганда шундый үсеш, икенче яктан бу безнең үзебезне юату кебек түгелме? Без менә әле аерым үзебезне әлегә монда, аннар инде сезнең белән дә Каршы килмәсәгез, Миләүшә Әбдуллина. Бу берничек тәгән артка дагын адым була алмый. Бу фәкать алга гына бару фестиваль кысаларында оештырылган шушы милли номинация мәсьәләсенә килгәндә. Ни өчен дигәндә, чөнки монда иң мөһиме туктамаска кирәк. Регресс булмас өчен прогресс булырга тиеш. Мин киңәш итәрем, мәсәлән, Миләүшә Әбдуллина киләсе фестивальдә әлеге милли номинациягә күбрәк игътибар бирергә. Мәсәлән, күбрәк акча бирергә. Ни өчен бирмәскә ди? Үзебезнең көчен, без бит үзебезнең милли кинобызны татар телендә генә түгел, Татарстанда оештыру комитетының быелгы бик зур уңышы дип әйтер идем. Чыннан да Моны тиеш иде. Чөнки мондый традиция бүтән фестивальләрдә бар. Бүтән фестивальләрдә түгел. Ну, күпчелек Менә фестивальләрдә мин бар. бик күп фестивальләрне өйрәндем, дөресен әйткәндә. Менә шип акча бирә торган фестивальләр, гәрчә син теге акча түләп керә торган фестивальләрдә дә менә мондый суммалар турында сүз Мин бару. суммалар турында әйтмим. Мин хәзер милли конкурс бар ул, күп фестивальләрдә. Милли конкурс бар ул һәм күп кенә илләрдә нәкъ менә шул илдә төшерелгән фильмнарны аерым секциядә күрсәтәләр. Чөнки ул чыннан да кино кешеләренә, режиссерларга, сценаристларга шундый этәргеч була. Безнең инде быел милли конкурска бу президент ишетте безне, ул тыңлады. Әйе, чыннан да безнең Татарстанда эшләүче кинода ниндидер теге адым ясаучы яшь режиссерларга да ярдәм булыр. Ләкин стимул, мотивация дигән әйбер бар монда. Әйе, акча бирмиләр күп фестивальләрдә, ләкин монда бу инде президент тарафыннан уйланылган бер адым. Мин уйлыйм, монда аңа гына рәхмәт әйт. Ләкин без моны моны әлбәттә акча бирмиләр дигәннән мин бер әйбер генә әйтәсем килә. Әлбәттә әлеге тапшыруны хәзер министрлык вәкилләре дә үзе министрда бәлки карыйдыр, әйме? Менә шундый мөрәҗәгатьтән чыгасым килә. Безгә ничектер менә милли кинобызны фестиваль белән генә үстереп булмый инде, ул әлбәттә ризалашырсыз, Миләүшә Әбдуллина. Шуңа күрә инде программа булдырырга кирәк. Республика бюджетыннан безнең бик күп төрле ире оешмалар. Аларга бит имәттегеннән без кузгалды шулай бит. Инде хәзер ниндидер Юкса бит бу бит эштәгән ышанычлы түгел дип әйтеп булмый, чөнки мин мәсәлән шәхси студия вәкиле. Монда без үзеннән үзе Фәнис килеп җиттек, хәзер шул сорауга сон сыйфат мәсьәләсенә килеп җиттек. Шулай бит. Монда әлбәттә күбрәк катнаша башладылар безнең милли киноны эшләүчеләр дә катнаша башлар. Башка җирләрдән дә, чөнки менә әйтик гаризаларга гына килгәндә дә беренче фестивальдә 12 илдән 40 гариза булса, быел 61 илдән 782 гариза. Сон үсә. Сыйфат, Мансур абый, ничек уйлыйсыз? Мен менә теге мәсьәләгә кайтасы килә име, барлыкка килде шундый күренеш, конкуренция дигән. Элек юк ел. Чөнки бер фильм катнаша иде, 2 фильм, хәзер 10ннан артык фильм, эме? Таза тере конкуренция барлыкка килде. Бу бик яхшы күренеш. Шуңа күрә элек без нәрсә төшерсәк тә, эме, бер нинди конкуренция булмаганда, ул фильм яхшы кабул ителә иде, эме? Хәзер чагыштырырга була, эме? Аннары без бер-беребезне хәзер тәнкыйтьлибез, карыйбыз, көнләшәбез, эме? Кемдер яхшырак, аралашабыз. Менә хәзер чын менә кино атмосфера барлыкка килде. Менә шунсы нык шатландыра. Сыйфат әлбәттә яхшыра елдан-ел, чөнки операторлар, мөмкинлекләр хәзер киңәя, иркен хәзер. Шуңа күрә сыйфат нык үсә. Мин булай дип үстерим, Венера. Конкуренция булган саен, аның сыйфаты дагын димәк үсәчәк. Машалла, Марсель әфәнде, менә беренчедән сез килешәсезме һәм башка фестивальләрдә узган елларда сез булдыгызмы, нинди тенденция күзәтәсез? Булдым, үзгән фестивальләрдән күрдем программаларын. Әйе, ризалашам Мансур белән. Менә сезнең фикерегезчә, нәрсә бүгенге көндә менә шушы иҗат итүче режиссерларны, гомумән шушы фильмнар аша бу бит инде гомумән алганда нәрсә аларны менә борчый дип исәплисез?
Гадәттә кинофестивальләрдә нидер аерым бер темалар күбрәк яктыртыла башлый. Шулай бит сезнең башкаларында да башка фильмнарда күргәнсездер. Әлеге сорау һәммәгезгә дә. Ну, дөресен әйткәндә, бу мөселман фестиваленә килгәндә, мине шатландыра, әле бу шундый политический коралга әйләнеп бармау бу фестивальнең. Чөнки әгәр без карасак Каннны, карасак Локарны, Берлин, там Венеция, ул инде бер зур корал. Алар тренд бирәләр дөньяга, гомумән нәрсә турында уйланырга сезгә дип менә без куйдык гран-при итеп бу фильмны, и бөтен дөнья менә шул фильмдә күтәрелгән проблема турында сөйләшә башлый. Гәрчә ул проблема дөньяда булмаган булса да, алар шуны хәзер куллана башладылар шуны корал. Төп приз турында сөйләшергә, төп бүләк турында җиңүче видеоязма карыганнар дәвам итәрбез. Төп бүләк Төркиягә китте. Холод Кандагар, без күрәбез. Холод Каландар, режиссер Мустафа Карадыр инде дөресрәге. Менә без эшли алмаганны алар нәрсәне эшләделәр дип исәплисез? Алар кайдандыр бик күп әкәм-төкәмнәр тапканнар. Юк, җитди итеп сөйләшкәндә Шат. Миләүшә Лебевна, ничек уйлыйсыз? Менә безнең Татарстан андагы колорит кино төшерү бит инде күптәннән килә. Аларның тәҗрибәсе дә зур. Һәр елны Төркиядән күп кенә фильмнар килә. Аларның берничә фестиваль үзләрендә, Анкарада да бар, Истанбулда да бар. Базы яхшырак дип Базы әйтәсез. яхшырак аларның копродукция дигән әйбер бик еш кулланыла. Алар һәр вакыт хәрәкәттә. Безнең киноны Төркия белән чагыштыру гомумән урынсыз бу студиядә. Анда индустрия шын мәгънәсендә. Шуннан да индустрия юк. Менә хәзер уйларга кирәк индустрия турында. Фестиваль үтте дә китте. Ә без калдык. Менә без режиссерлар, сценаристлар. Менә иртәгә көннән ел дәвамында тагын нәрсәләр эшләргә була, име? Аннан кала нәрсәдер эшләр өчен акча кирәк. Менә фестиваль бетте дә, хәзер безнең баш бәләсе. Кемнеңдер акчасы бар, мәсәлән, кемнеңдер акчасы юк. Акча булса да, аны ничек дөрес итеп куллана белергә. Монда акчагына түгел, база турында сөйләшә башладык. Беренче чиратта шулай индустрия бит. турында әйтәм. Татарстанда кызганычка каршы әлегә юк, менә примитив әйберләр дә юк бездә. Мәсәлән, павильон юк. Менә аларның бит инде һәрбер фильм төшергәндә без беләбез нинди җиһазлар булырга тиеш. Шул автобус булырга, махсус шул кино өчен автобуслар булдырылган, актерлар өчен, анда грим өчен һәм башкалар. Жүнлек камерада юк бит Казанда. Нәрсә турында сөйләшәбез без? Без бит камераны, мәсәлән, берничә фильмга шул әле мин катнашкан фильмнарда да без камераны Мәскәүдән алып киләбез Казанга. Бу әйбер булырга тиеш түгел. Татарстан алдынгы регион буларак үзенең киносын булдырырга тиеш. Монда индустрияны хәзер булдырырга кирәк. Фестиваль белән генә яшәп булмый. Без менә фестивальне әлбәттә мактыйбыз, без билгеле, без моның белән горурланабыз. Шулай да нәтиҗәләр ясар өчен җитешсез якларында без әзрәк сөйләшеп алырга тиешбез, име, үз хаталарыбыз да өйрәнер өчен. Сезнең фикергезчә, үзегез өчен нинди нәтиҗәләр ясадыгыз? Нәрсәне киләсе елга тагын үстертергә кирәк дип исәплисез, Марсель әфәнде? Кайсы яктан? Белмим, нәрсә әйтсәм дә, мин хәзер Миләүшә Ләбиевның адресына... Әйтегез. Юк, инде нәрсә әйтем, все нормально. Мин хәзер... Все хорошо. Мәсәлән, менә ачыктан-ачык әйтә алам. Миңа, мәсәлән, үземә генә түгел, янәшә утырган кешеләргә дә нәрсәсе охшамады. Мәскәү артистларының артык кыланып басып торулары. Сценарийдан тыш, ниндидер ят сүз әйтүләре, аралашулары. Алар, минемчә, менә шушы бөтен менә бәйрәм рухын алар концерт турында сүз бара. Без башка бер турында сөйләшәбез. Минем әйтәсем килә, беләсез нәрсә? Минемчә, күбрәк премиялар, призлар бирергә кирәк менә чит илләрдән, безнең бит халыкара фестиваль, име. Алар шулкадәр өметләнеп киләләр, име. Мәсәлән, Мисырдан килгән режиссерлар, алар шулкадәр өметләнеп көтеп утырдылар, име. Башка милләтләр, алар көтәләр, алар атна дәвамында аралашалар. Һәм бик күп призлар, премиялар электә шулай иде. Мин бер ел жюри әгъзасы булдым, мин үзем әйттем, бирик чит илләргә. Моны мин уйлыйм, исәпкә алырлар, вакытыбыз тамам, Миләүшә Ләбиевна. Менә Казан киносы фестиваленең абруен арттыруда нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш дип исәплисез? Мин уйлыйм, хәзер менә шул хезмәттәшлекне ныгытырга һәм чит илләр белән бергәләшеп
бергәләшеп фильмнар төшерергә кирәк. Менә шуның өчен булдырырга кирәк шул индустрияны. Һәм икенчедән, чит илләрдә төшерелгән яхшы сыйфатлы фильмнарны сатып алып, безнең халыкка күрсәтергә кирәк. Ягъни шул фестиваль, Эхо фестивале дигән безнең акция бар инде, кайтавазы, фестивальнең кайтавазы. Без аның белән республика буйлап йөрергә тиеш, аның өчен фильмнарны алырга кирәк. Менә быел, мәсәлән, мин бүгенге тапшырудан соң, демәк, безнең тамашачылар күзәтеп баралар. Моны районнарда да күрә алачаклар, шулаймы? районнарда да күрсәтәбез һәм телевидениега да күрсәтү мөмкинчелеге турында сөйләштек. Рәхмәт. Бу иң зур нәтиҗә. Миңа калса, хәзер безгә 3-4 фильм һәрбер илдән киләчәк. Әгәр инде без менә җиренә җиткерәбез икән шул килешүләрне, Алла бирсә, безнең халыкта күрә алалар. Без әлеге фильмнарны көтеп калабыз һәм һәммәгезгә дә яхшы фильмнар, татар фильмнары карауны теләп, сау булашабыз, исән-имин булыгыз.